Жымға күн 28 октябрь шығарылышыбызны башлыйбыз. Эфирда Собал оқынлары телевидениесі. Атна информацион программасы студиясынан сізді мен Райля Ғалявені сәлемлейм. Хайырлы кеш, ең элек, ең мөһимнәр турында қысқаша. Магистраль газ үткәргечләрнең Шәмәрдән линия производства идарәсендә төзекләндерүдән соң 5-нче цех ачылды. Түбән Шытсудан Азат Хабибрахманов грант отып үз фермерлык эшен башлый. Сәламәт милләт хакында сөйләшү өчен ил буенча милләт пәрвәрләр Сабага җыелды. Хәзер барсы турында да тулырак, илдә өлешчә мобилизация башланганнан алып, Саба һәм Теләче районнарыннан бүгенгәчә 200-дән артык кеше хәрби хезмәткә алынды. Чираттагы озату 26 октябрьдә булды. Саба районы хәрби комиссариаты янында бүген кабат халык җыелган. Әти-әниләр, дуслар, туганнар өлешчә мобилизациягә алынган якыннарын затырга килгән. Күңелләрендә, йөзләрендә өмет чаткысы. Алар бер-берсен юата, яхшылык юрап күңелләрен тынычландырырга тырыша. Бүген хәрби хезмәткә китүчеләрнең исән-сау кире үзләре янына әйләнеп кайтуларын тели. Байлар Сабасыннан Айнур Хуҗин мобилизацияләнүчеләрнең берсе. Ул хәрби бурычын Ленинград өлкәсендә төзелеш батальонында үтә. Ә бүген аның туган көне, 35 яшен тутыра. Аның игезәге Айгөлдә дулкынлана. Бер туганына ул бары изге теләктә. Әти-әнисе һәм бик күп якыннары озата егетне. Сегодня у нас отправляют брата Хузина Айнура. Сегодня так совпало, что у нас сегодня день рождения и вон день отправки. Я надеюсь, что все будет хорошо и все вернутся живыми и здоровыми. Всем желаю удачи. Теләче районы Урта Миша авылыннан Зәйтүнә ханымның улы Айнур да китә. Малайымны озатырга килдек менә бүген. Исән-имин кайтсыннар инде. Теләгем шул. Армияда да булып кайтты. Мәскәү астында хезмәт итте. Исән-сау йөреп кайтсыннар, без дә шул өнебезне озатырга килдек. Алла бирсә, исән-сау бергә шутланып, шатланып каршы алырга ясый, ярабби Ходай. Барыбыз да бергә җыелып, ярабби Ходай. Бездән шул теләк берничә аптә булмый бурычны үтисен инде. Һәр төркемне озатуда һәр вакыт Саба һәм Теләче районнары буенча хәрби комиссар, 2 районның да хакимият вәкилләре катнаша. Бүген дә мобилизацияләнүчеләргә алар хәерле юл теләде. Хәерле сәгатьтә главное вернуться живыми, здоровыми. Не бросайте друг друга. Всегда знайте, чувствуйте вашу поддержку и знайте, что ваша родня, ваши семьи вас ждут. У нас уже из района Савинского, Тюлятинского района более 200 человек отправили. Сегодня отправляем вас. 2 районнан 13 егет хәрби комиссариаттан башкалага юл алды. Алар анда өйрәнүләр үтәчәк. Татарстан хатын-кызлары оешмасы мобилизацияләнгән ир-егетләр өчен әнием пироглары дип аталган акция игълан иткән иде. Әлеге изге эшкә Саба районы да бик теләп кушылды. Ашсу осталары пешергән пироглар, шәкшәк һәм башка тәм-томнар башкалабыз Казанга озатылды. Толырак алдагы сюжетта. Россия хатын-кызлар берлеге төбәк бүлегенең Татарстан хатын-кызлары оешмасы инициативасы белән старт алган әнием пироглары акциясын районыбыз хуплап кабул итте. Иртәдән үк Чулпан кафесының кулинария бүлегенә тәмледән тәмле пироглар һәм башка тәм-томнар салынган тартмалар күтәргән райондашларыбыз агылды. Ризыкларны Илвина, Камыр Батыр, Кәеф бар, Ашсу җәмгыяте һәм шәхси эшмәкәрлек белән шөгыльләнүче һөнәри белемле пешекчеләр әзерләгән. Ашсу җәмгыятендә шушы максаттан 30 пирог һәм 50 тартма шәкшәк пешергәннәр. Без әниемнең пирог акциясына бик теләп катнаштык. Безнең оешманың кулинария кондитер кызлары ризыкларын бик тәмле итеп вакытында әзерләделәр. Егетләребезгә исән-сау барып җитеп, егетләребез дә исән-сау янып кайтсыннар. Без шул теләктә. Әнием пироглары акциясына республиканың 30-га якын муниципаль берәмлеге кушылган. Әниләрнең күңел җылысын биреп пешергән пироглары ир-егетләребезнең исән-имин туган якларына әйләнеп кайтуларына сәбәп булсын. 5-нчегә 5-ле билгесе. Магистраль газ үткәргечләрнең Шәмәрдән линия производства идарәсендә зур төзекләндерүдән соң 5-нче цехны кабул итү тантанасында җитәкчеләр тарафыннан шундый канатлы сүзләр яңгырады. Биредә агымдагы елның март аенда киң колачлы ремонт эшләренә старт бирелә. Барысы 11 объект, бина тышыннан эченнән тулысынча яңартыла. Биләмәләр тәртипкә китерелә. Бу хакта тулырак без әзерләгән хәбәрдә.
Магистраль газ үткәргечләренең Шәмәрдән линия производства идарәсендә зур төзекләндерүдән соң 5-нче цехны тантаналы шартларда кабул иттеләр. Бу Ямбургтан Елеска газ кудыручы 5-нче компрессор цехы. Чарада җаваплыгы шикләнгән Газпром Трансгаз Казан җәмгыяте генераль директоры Рөстәм Усманов, Татарстан Республикасы сәнәгать һәм сәүдә министры урынбасары Сергей Этус, Саба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов һәм башка җаваплы җитәкчеләр катнашты. Газ тормыш көнкүрешебездә иң мөһим урынны алып тора. Аның ярдәмендә без көн саен өебезне җылытабыз, ашарыбызга пешерәбез. Соңгы вакытта күп кенә транспорт чаралары да газ ягулыгы белән идарә ителә. Менә шуңа күрә килер көнебезне зәңгәр ягулыктан башка күз алдына да китерү мөмкин түгел. Бу тармакта хезмәт куючыларга уңайлы эш шартлары тудыру ил хөкүмәт җитәкчелегенең беренче номерлы бурычы. Шул нисбәттән ел саен планлы чаралар күрелә. Узган ел, мәсәлән, Шәмәрдәндәге идарәнең 6-нчы цехы яңартылса, быел андый эшләр 5-нче цехка күчә. Март аенда башланып киткән төзекләндерү эшенә коллективның 11 подразделениесеннән 146 кеше җәлеп ителә. Алар 235 көн эчендә үзләренә тапшырылган йөкләмәне җиренә җиткереп башкарып чыгалар. 11 корылмада лаклау буяу эше 17896 квадрат метрда алып барылган. 22940 квадрат метр мәйдан төзекләндерелгән. Әлеге чаралар агрегатларның эксплуатация гомерен озайта. Бу мәгълүматларны җиткергәндә Рөстәм Усманов иң әһәмиятлесе кулланучыларны газ белән тәэмин итүнең ышанычлы булуы дип ассызыклады. Аннары проектны тормышка ашыруда зур өлеш керткән хезмәткәрләргә Газпром Трансгаз Казан җәмгыятенең грамоталарын тапшырды. Марат Ишниязов Шәмәрдән линия производства предприятиесендә җитештерү куәтләре яңартылуы район өчен әһәмиятле булуын әйтте. Биредә 400 кеше эшли. Җирле бюджетка саллы кертемнәр алына. Нәтиҗәдә район өчен мөһим булган күп кенә җирле мәсьәләләр уңай хәл ителә. Район башлыгы исеменнән рәхмәтебезне белдерәбез. Үзегезнең шушы төзекләндерү эшләрендә, төзелеш эшләрендә хезмәтегезне куйган өчен, өлешегезне керткәнең өчен эше булганның ашы бар диләр. Һәр вакытта эшегез булып торсын, ашыгыз булып торсын. Кешенең һәр вакытта үзе аның эше бизи. Шул эшегез белән үзегезне бизәп торсын. Җәмгыятькә файда китереп, районга файда китереп, республикага, үзегезнең предприятиягә файда китереп, сезгә тормыш итәргә язсын. Котлау соңында Марат Рашат улы алдыңгыларга хакимият грамоталарын тапшырды. Бүген гомумән төзекләндерүдә өлешен керткәннәрнең барысы да игътибарга алынды. Аларга премияләр булачагы да хәбәр ителде. Коллектив каршында тагын да бурычлар билгеләнде. Алга таба ел саен менә шулай бер цехны яңартып барачаклар. Терликчелек буенча фермерлык эшен башлаучылар районда артканнан арта. Хөкүмәтебез дә аларга хәер хаклы. Ярдәм программаларын булдырып кына тора. Тәвәккәлләр башта документ эшеннән, аннан кара эшнең үзеннән курыкмаганнар ныклап тотына. Түбән Шытсу авылыннан Азат Хәбибрахманов нәкъ менә шундый кыюларның берсе. Ул 2019 елдан үзенең крестьян фермер хуҗалыгын булдырып, бозаулар үстерә. Бу атнада без әлеге хуҗалыкта булып, хуҗаның үзе эше белән танышып кайттык. Хуҗа өчен малларының көрмөгрәве теләсә кайсы моңлы җырдан якынрак. Ашарына сорап тавыш бергән бозаулары турында Азат Хәбибрахманов та шулай ди. 2019 елда Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы министрлыгыннан грант отып үз эшен ачкан фермер бүген тыныч күңеле белән малкайлары тирәсендә кайнаша. Кулларына тигән 2 миллион 735 мең акчага алар шушы торакны төзеп куялар. Эш шулай хутка китә. Иң башта җирне оформиттек. Шушы үзебезнең нигә инде? Пай җирне. Шушы пай җирне уйлап саларга уйладык инде. Башта ферманы курдык дип әйтәмез инде. Монда басугына әйт, беренсе дә юк иде. Үзебезнең көч белән, үзебезнең туганнар, дуслар белән шушы ферманы күтәрдек, эшләдек, тырыштык.
Үз эшләрен ачып җибәрү Хабиб Рахмановларның уртак фикере. Моңа кадәр собага йөреп эшләгән гаилә башлыгы да кем әйткәндәй арып, туеп китә. Бер каяда бармыйча, кыштырмыштыр үз ихатасында гына кайнашу үзенә тарта. Тормыш иптәше Рәбзия ханым иренең һәр эш башлангычында аны хуплап торучы. Ул үзе балалар бакчасы мөдире. Иртән спай киемнәрен киеп, эш өстәле артына килеп утырганчы, ул инде шактый эш башкарырга өлгерә. Бу минем төп эшеме кумашау итми, чөнки фермада эш сәгате 4-тә башланса, балалар бакчасында бит инде 8-дә башлана әме. Ул ике эш бергә бәйләнеп барыла, бер эштән кайтасың, икенчесенә йөгерәсең. Яратып башкарабыз инде бу эшне. Малларны яратабыз. Семья белән дөрестән дә эшлибез бергә. 12-гә 60 метрны кулашлаган торак 2-гә бүленгән. Бер башында аның бүгенге көндә 50 баш бузау бар. Фермерга аларны сатучылар китереп бирә. Үзе дә төрле районнарга чыгып, төрле токымнарны сойлап ала. Малкайларны 10-15 көнлек вакытыннан үстерүгә өстенлекне биргәннәр. Бәләкәйдән алып үстергәч, аларны карау күпкә кыенрак бит инде. Аларны бәләкәй бала тәрбияләгән кебек тәрбияләргә кирәк. Sütünde işirge kirek, daruğunda vakitinde işirip durga kirek. Kıyınlıklarga kilgende yıl eybet kilip, yağmurlar vakitinde yağsa, iginler köp bulsa, pişenler köp bulsa, kıyınlığa bir olay görünmeyindi. En mühimi selametlik bulsun. Тірлік ит болып жетішкенше йылда 8 ай вақыт керек ди хужа. Бу вақыт аралығында алар тірі үлшемде 6 центнерға қадар үселер. Менә бу швед тұқымлы үгізлер тәуліклік артынлары білән дә, холыклары белән дә үзенчәлекле. Шундый 5 бузауның икесен инде өлгертеп иткә озатканнар. Артларыннан тагын 300-сі жетішіп келе. Бүгінгі сөкінде менә шушындай шведларны алып істіріп қараған ек біз. Алар субханаллахи. Алар агрофирма колоннан алған ек, рипни листесінен инде. Алар өзлері бик пайдалы деп көрдік. Бик ней, тыныш үгіздер, бик мотор. Түртірге де ярамай, суғарға да ярамай бұларға. Бұлар кіші шекілді жыларға да мүмкіндер, көз яштары шаға бұларның. Өзлері бик ақылды инде. Маллар жәйгі шырда, урамда, кардыда тұра. Күзгі суықлар башланғач, төп тұраққа көшірілелер. Бірде инде аларны шылбырға қуялар. Оларынан тәулік бойы ризық үзілмей. Пешен, салам, фураж, барысы да рацион бойынша. Бүгінгі сөкінде ілекеге сәметіп білән енді біздің қамында. Ерте білән башақ береміз, абет білән кешкенде пешен, сол ұн ялатабыз енді. Берер алдынан кешкісінде енді. Сол ілекеге бабайлар метіпті енді. Хабиб Рахмановларның 15 гектар пай жерлері бар. Эшчәнлек шушы майданнарда алып барыла. Малларга икмәкне дә шушыннан үзләре шәшеп, җыеп алалар. Быел, мәсәлән, бер пай җирдән 10 тонна уңыш чыккан. Пай җиребез безнең бүгенге сөкендә бар, җитәрлек. Шунда пешән шәшелгән безнең. Пешәнне шундан, аннан соң калганнарын булынлыклардан чабып, җитмәсә бүгенге сөкендә фермерный хозяйстволар бар. Алар белән килешеп, сөйләшеп, бәяләре бик артык кыйммәт булмаганда, алардан да сатып алабыз. Азык түлек запасы торакның икенче башында саклана. Тегермән дә бирегә көйләнгән. Алга таба эшләр үз юлын алса, бу урыннарга да бозаулар кую планнары юк түгел. Әлегә өстәмә техникалар булдыру ягын кайгырталар. Бүгенге көндә бер МТЗ-82 тракторлары бар. Аңа көйләнгән шәшкеш, шапкыш, пресс агрегатларын булдырганнар. Хәзер менә ит йөртергә газели кирәк ди Азат. Менә шушы кирәкләр алдагы көнгә ышаныч куя һәм аларга тагын да тырышып эшләргә стимул булып тора. Алты ирасына кайнашу. Үзе бер рәхәт инде шунда йөрисең. Насай бетим тагын. Үзеңә бер физарядка да инде ул эштә нидә кышка таба бит эш бары кимей хәзер. Шушылар белән мәш килеп маташабыз инде. Кергәндә бар, кысқырып торсалар, каршы алганда, бик күңелендә ортмаганда, нитмәгәндә. Шуның проблемасы юк, только тырышырга, эшләргә, бер кешегә китереп бирмәй булмаса көндә. Бүгенге фермерларның төп сыйфатлары ул үҗәтлек, хезмәт сөючәнлек һәм авыл кешесенә хас зирәклек. Җирлек башлыгы Булат Мәүлитов фермер Хабиб Рахмановлар авылдашларына үзләрен үрнәк яктан танытуларын әйтә. Аларның башлангычы башкаларда да кызыксындыру тудыра. Әлеге программаның төп өстенлеге дип уйлыйм инде мин үз эшеңне ачып җибәрү.
һәм үзеңнең яраткан эшеңне кешегә тәкъдим итүдә әйтәсе килә инде. Әлбәттә, бу программа белән шөгыльләнүчеләр безнең юк дәрәҗәсендә дип әйтик. Иң беренчесе эшләнгәне һәм әлбәттә соңгысы була күрмәсен инде. Шушы Хайбер Рахмановлар гаиләсе башлап җибәрде стартап программасы нигезендә, начинающий фермер дип әйтик инде. Дәүләттән ярдәм алып, үзләренең эшләрен ачтылар. Менә монда безнең симертү үгезләре 50 баш тырышалар. Ныклы үрнәк гаилә үзләре дә шулай ук җирлек өчен менә дигән ныклы нигез булып тора. Әлеге ферма кешеләр килеп сорый башладылар, арттылар, сораучылар да бу программа ничегрәк, ничек эшлисез, ничек башлап җибәрәсез дип инде үрнәккә менә шушы семьяны, шушы эшне күрсәтәбез инде. Басу уртасында калыккан торак, мал тавышы, әйләнәсендә кайнашкан кеше авылның киләчәген өметле итә. Бу бер көнлек кенә хезмәт түгел, һәм бер елга гына да корылмаган. Хабиб Рахмановларның нәсел дәвамчылары уллары үсә. Бу аларның да киләчәген кайгыртып башланган олы эш. Узган атнада районыбызда заманча медицинада профилактика һәм терапияның роленә багышланган Сәламәт милләт халыкара фәнни гамәли конференциясе булып узды. Аны Бөтендөнья татар конгрессы, Татарстан Республикасы Сәламәтлек саклау министрлыгы, Татарстан Республикасы Диния нәзарәте, Саба муниципаль районы һәм башкалар оештырды. Конференция эшендә Бөтендөнья татар конгрессы вәкилләре, табиблар, дин һәм җәмәгать эшлеклеләре катнашты. Әлеге чарада катнашучылар һәм кунаклар иң элек Сабаның гаилә паркында булды. Җәмигъ мәчеттән җомга намазы укыды. Аннары кунаклар өчен Емле Саба яр буенда мәдәни экскурсия оештырылды. Ул Кәли чишмәсе янында башланды. Кунакларга һәр чишмәнең тарихы турында мәгълүмат бирелде. Кәли чишмәсе буенда шынгы усуллары, аның әһәмияте турында сөйләсәләр, изге кул чишмәсендә дару үләннәре, таң суы белән дәвалау усуллары турында сүз барды. Аннары районыбызның мәдәният хезмәткәрләре кир чайкау, бәләкләү, самавыр агарту йолалары белән таныштырдылар. Гомумән, Саба районында чишмәләрне барлауга, саклауга зур әһәмият бирелә. Мәсәлән, Саф сулы Емле Саба проекты бик киң яңгыраш алды. Без инде Саба җирлегендә беренче генә тапкыр түгел. Без моннан 4 ел элек Саба җирлегендә без Бөтендөнья татар конгрессы каршында эшләп килүче ак калфаклыларның 3 көнлек күчмә утырышын үткәргән идек. Анда нигез, төп нигез темасы күтәрелгән иде. Монсы инде Сәламәт милләт проекты буенча Бөтендөнья татар конгрессы без монда һәм билгеле бар. Менә чишмәләр проекты эшләп килә Сабада. Бүгенге көндә 23 авылда 115 чишмә ачып, шуларны чистартып, һәм инде чишмәгә багышланган бәйрәм, ягъни авыл бәйрәмнәре үткәрделәр. Менә без хәзерге вакытта без нәкъ шушы өлешнең берсендә бу чишмәләр белән танышабыз. Һәм инде безнең акылфак кызлары чишмәләр турында, шул проект турында һәм ул ничек бара, шуның турында менә безнең кунакларыбызга үзләренең өлешләрен, ягъни үзләренең бүләкләрен күрсәттеләр. Монда инде дару үләннәрне җыюда керә, һәм инде күз тимәс өчен алына, күз тигәнгә безнең көндерә торган су, таң суы алуда күрсәтелде. Бәхет капкасы ашада чыктык без. Самавырларны агарту һәм самавырның нәрсә кирәк икән аңлату. Гомумән бик күп менә безнең күрсәтелгән безнең чаралар, менә кызларыбызның чаралары бу инде менә шушы проектның бер бизәге булып тора. Емле Саба яр буенда кунакларга татар халкының су белән бәйле төрле йолалары күрсәтелде. Кунаклар өчен аларның күбесе яңалык та булды. Якташыбыз табибә Дусина Әхмәдуллина халкыбызның, милләтебезнең сәламәтлеген кайгырту менә шушылардан башлана да инде дип үз фикерләре белән уртаклашты. Национальный проект здоровье нации ул бит һәрбер кешенең, айрым һәрбер кешенең исәнлеге, саулыгы. Ул бит бу проектның аның даже миссиясында biz bilgənimizcə bu proyekt bizning 2006 yıldan beri bара, здоровье, национальный проект здоровье. А здоровье нации деген проект ул 15 yıldan beri бара. Аның миссиясында бик зур мәгънә ята. Анда һәрбер кеше исән сау булырга тиеш. Һәрбер кеше яхшы, сыйфатлы ризык белән тукланырга тиеш. Чиста су эчәргә тиеш. Менә бу чишмәләрне күреп, уш китте инде бигрәк матур, бигрәк чистартканнар.
матур айтканнар, бигерәк ямьле. Бу бит инде нацияның исәнлегенең төп фасыллары дип әйтик миндә, шулайдыр. Саба парк белән танышканнан соң аграр көллияттә конференциянең пленар өлеше ачылды. Монда Татарстан мөфтие Камил Хәзрәт Сәмигуллин, Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе Данис Шакиров, конгрессның татар эшмәкәрләре белән эшләү бүлеге җитәкчесе Фәрит Уразаев, республика сәламәтлек һәм медицина профилактикасы үзәге баш табибы Илнур Шәрәфетдиновлар катнашты. Мөфти утырышны Коръән аятлары укып башлады. Үч бик нигъмәт бар: иман, физик сәламәтлек, хәләл байлык. Милләтебезнең сәламәтлеге һәм киләчәге шулар нигезендә барлыкка килә диде ул. Милләтебезнең саулыгын кайгыртуны һәркем үзеннән, үзе яшәгән җирлектә башларга тиеш. Тормыш дәрәҗәсе көннән-көн шул хәтлек үсә бит. Медицинадагы традицион медицина, ягъни дару ашап кына даваланып булмавы көн кебек ачык. Сәламәтлекне бит бәләкәйдән үк сакларга кушалар инде. Шуның өчен күп традицион булмаган сәламәтлекне саклау методларына алынасы һәм барасы булачак безгә. Моны бар кеше дә аңлый. Без моны үзебез дә беләбез. Һәм менә бу конференцияда мин инде үзем дә шәхсән көтеп алдым. Чөнки шушы методларны күбрәк кулланасы була. Безнең инде бу әле кирип кенә килү бит. Менә без үзебез мәдәният бүлеге белән быел шушы конференцияга әзерләнгәндә су белән бәйле булгач, иң беренче менә шишмәләрдән башлап киттек бит инде. Килгән кунаклар дагын безнең инде алар шаккатып күрделәр шишмәдән су эчеп булганын. Чөнки күбесенчә бүген конференцияда катнашалар шәһәрдән килүчеләр. Алар инде бутылкалы су, бутылированный су алып эчеп йөргәннәр. Безнең бит шишмәләребез 100дән артык Сабада шишмә генә бар. Алар барысы да караулы, шис тартылган, һәм аларны алып эчәргә була бүген көндә инде. Һәм алай гына да түгел, менә безнең иң беренче күренешебез су белән савыгу, шыныгу турында. Су белән шишмә суы 6 градуска чыккан шишмә суы белән куюнудан башладык без. Менә күреп торабыз, Сабада безнең егетләр су куенырга йөриләр. Әлбәттә, бу традицион булмаган медицинаның бер төре бит инде. Безнең нәкъ шушыны чагылдырып күрсәтәсебез килде һәм үзебезгә дә әкренләп шушы традицион булмаган су белән шыныгу, су белән дәвалану юлларына әкрен генә барырга кирәк булачак дигән фикердә калып торам мин бүгенге хәзерге вакытта. Бүгенге көндә сәламәт яшәү рәвеше алып баручылар күп дип мактана алмыйбыз. Алга таба мондыйлар санын җәмгыятьтә 60%-ка җиткерергә кирәк. Конференцияда чыгыш ясаучылар халыкка аңлату эшләре алып баруны үзләренең бурычлары дип санауларын ассызыкладылар. Беренчедән безнең бар официаль медицина. Официаль медицинадан беренче кешеләр китеп үзләренең шәхси бизнесларын оештырган кешеләр бар. Медицинада бар традицион булмаган медицина белән шөгыльләнүчеләр һәм бар дин әһелләре. Бу сәламәтлек темасына шөгыльләнүче. Буларны ничек бергә укмаштырырга? Буларны фақат халык укмаштыра. Чөнки буларның барсында халык йөри. Шифа күрә. Бүген көндә без аермалыкларны эзләмибез. Аларны нәрсә берләштерә дигән нокталарны эзлибез. Шуңа күрә сәламәт милләт проекты бүген татар милләт өчен бик кирәк проект. Һәм Саба җирлегендә бу проектның беренче адымы булуы тагы да күркәм күренеш. Чөнки бүген көндә сәламәтлек темасы иң беренче алгы планга чыкты. Бигрәк тә пандемиядан соң. Халык үзенең сәламәтлеге турында бүген шәхсән зурдан уйланырга тиеш. Һәм бу әйберне официаль медицинада бирә ала, халык медицинада бирә ала, дин әһелләре исламга салынган тәгълиматлар буенча хәләл ризык, постный ризык, каширный ризыклар аркылы бу тема күтәрелә. Шуңа күрә Коръәндә әйтелгән, шир сезгә азык аркылы килер дигән. Нәрсә ашыйбыз, нәрсә эчәбез, сәламәт азык икән, сәламәт чиста су икән, безнең дә сәламәтлегебез шуннан тора. Монсы бердән. Икенчедән, без һәр вакытта борынгы бабаларыбызның традицияларын онытырга тырышабыз. Гадәтләрен онытырга тырышабыз. Менә бүген без Сабада шишмә комплексында йөреп кайттык. Искиткеч зур эш алып барыла. Бу сәламәтлек өчен. Чөнки чиста су темасы бүген гомумән дөньяда беренче урында тора. Ничек итеп адәм баласы без шәһәрләрдә суны сатып алып эчәбез. Ә монда шишмәләр агып ята. Шуңа күрә мин уйлыйм, сәламәтлек темасына зурдан килгәндә бер генә әйбер бар. Бүген кеше үзенә шифаны үзе эзләп баба.
шифа алу бүген шәхси проблемаға айланып бара. Революция қадар болған семейный врачлар, гаилә врачлары. Миңа қалса, мына кеше үзенең сәламәтлеген кемгә ышанып тапшыра. Иң зур дефицитта бар бүген ышану, отсутствие доверия, ул ышанычны кемнән исәп таба. Шуңа күрә без барсында бүген тупларга тырыштык, барлык юнәлешләрне дә, һәм мин уйлыйм, алар үзара мөнәсәбәтләр урнаштырып, горизонталь элемтәләргә кереп, киләчәктә эшчәнлектә берсен-берсе тутырдылар, дәлилләрләр һәм халыкка яңа мөмкинлекләр бирде. Белгечләр үсеп килүче буынның сәламәтлеген саклау, акустик күренешләрнең кеше сәламәтлегенә йогынтысы, кеше тормышында суның әһәмияте, кеше организмын антиоксидантлардан арындыру турында чыгышлар ясады. Икенче көнне конференцияда катнашучыларны сентябрь аенда гына ачылган Саба урта мәктәбе кабул итте. Биредә алар өчен мәктәп буенча экскурсия оештырылды. Кеше сәламәтлеге өчен туклануның әһәмияте турында чыгыш ясаучыларның берсе Казан кооператив институтыннан Флора Абдуллина булды. Сәламәттәндә генә сәламәт акыл була ала. Шуңа күрә менә бу Бөтен дөнья татар конгрессының бу проекты бу бик тә актуаль. Әмма дә ләкин элеккеләрдән бүгенгегә килгән безнең фикер алышуыбыз дәвамлылыгын күрсәтә. Бу яшьләрнең, укучыларның, сабыйларның сәламәтлеген кайгырту дигән сүз. Менә мин әле үзем дә менә күп мәсьәләләрне хәбәрдар булсам да, менә мин су турында фильм караганнан соң да минем әле фикерләрем гомумән үзгәреп тә китте. Әйтик, су ни дәрәҗәдә кеше организм. Без беләбез, 96% кешенең организмы судан торган. Әмма дә ләкин суны эчер өчен генә дә ни дәрәҗәдә әһәмиятле икәнен. Әйтик, син суны бисмиллалап эчсәң, ягъни суны эчкәндә күңел халәтең яхшы булырга тиеш. Күңел халәтең яхшы булган өчен очракта гына синең су сәламәтлегеңә файдалы икәнен аңладым. Саба ягы бик тә үзгәргән, сәламәтлек юнәлешендә монда тәҗрибә алырлык урыннар бик күп. Монда башка районнарны чакырып, менә күрсәтергә, ничек итеп кешене сәламәтләндереп, сәламәт яшәү рәвешен күрсәтергә була. Менә Саба җирлегендә бу үрнәкне безгә күрсәттеләр. Менә 2 көн дәвамында дип әйтик, әмма менә бик үрнәк, мин бик шатландым. Саба җирлегендә шундый матур күренешләр булды уна. Кеше сәламәтлегенә юнәлдерүгә, яшьләрне сәламәтләндерүгә. Сәламәт милләт проекты буенча үткәрелгән конференция халык медицинасы һәм фәнни медицинаны бер бөтен итеп карау белән дә әһәмиятле иде. Сәламәтлекне саклау өчен профилактик чараларның мөһимлегенә һәм аларның күп төрлелегенә дә басым ясалды. Машина йөртүчеләр һәм җәяүлеләр арасында юл транспорт тәртибен ныгыту максатыннан Татарстан Республикасында 20 октябрьдән 27 октябрьгә кадәр җәяүлеләр профилактик акциясе үтте. Безнең иҗат төркеме бу көннәрдә ЮХИДИ инспекторлары белән чираттагы рейдка чыкты. Әлеге акция кысаларында җәяүлеләргә бер атна эчендә 20ләп административ беркетмә төзелгән, аларга 500 сум штраф салынган. Шоферларга җәяүләргә юл бирмәгән өчен 5 административ беркетмә төзелгән, аларга 2 миллион штраф салынган. Районда ел башыннан җәяүлеләр катнашында бер юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Бәхетсезлек очраклары күпчелек тәүлекнең караңгы вакытында барлыкка килә. Гадәттә җәяүлеләрнең киемендә яктылык кайтаргыч элементлар булмый. Көзен көннәр кыскаруга бәйле рәвештә караңгыда тиз төшә. Яңгырда явып торса, юлларда күз күреме начарая. Инспекторлар җәяүлеләргә яктылык кайтаргыч элементлар кулланырга киңәш итә. Рейд барышында аңлату эшләре алып барып, яктылык кайтаргыч элементы булган фонарьлар өләшендә. Юлда йөргәндә без һәр вакыт игътибарлы булырга тырышабыз. Без хәзер өлкән кешеләр. Машиналар күп шулай. Машиналар бик күп шулай. Үзебездә дә 2 машина бар. Рөстәм Нәбиуллин сак шофер, кагыйдәләргә буйсынып хәрәкәт итә. Пешеходка җиткәндә тизлекне киметәбез. Ул инде водительнең башында компьютер кебек тора инде ул. Тизлекне киметү. Шул, исән сау йөрик. Үзегез җәяүле булганда да. Үзебез җәяүле йөргәндә тоже шулай як-якны карап чыгарга тырышабыз. Караңгыда якын фар яктылыгы белән машина йөртүче җәяүлене 50 метр ераклыктан гына күрә ала. Ә яктылык кайтаргыч элемент булса, ул 200 метрга тигезләшә. Ерак фарысы кабызылган булса, машина йөртүче җәяүлене 300-350 метр ераклыктан да күрә алачак. Менә монсын кайташып карсыз.
Мысы фонарик. Рахмат. Işıy тұрған, яна тұрған. Плюс отражающий элементі бар, фонарның батарейкасы біткен шырақта да бұл элементін тошламағыз. Рахмат. Тәуліктің қараңғы уақытында жеулі бүтән водительлер тілсіне түсен. Рахмат. Biz ekranayız, qaribız bağlar, ülkenler yok meyken, qatan qızlar, pişoqlar yok meyken ekranayı bitəbiz, su yaqa, un yaqa qaribız da ekranaya şahibız. Әміне қағида біз ұшы жеулілерге еш yolығасыз mı? Şoför olarak. Bula şaraqlılar, şaraqşağa, kiretməyən şeydən şağalar. Zebra olmayan şeydən çıkmıyorlar, yürüyüp şağalar, yolga qaramıyorlar, telefonda, gözləri smartfonda gül, əzirək ətiyenilərə bağlarga kişet yasara gerek, anlatırga gerek, yol qağidələrin, neçə yürüge gerek ekənlərin. Бүгінгі рейд барышында біздің получается 12-18 протокол түсілді. Ол біздің пешеходны пропуск етмеген транспорт средства водительні бірлік еттік. Ана сомасы біздің 1000-нан 2,5 хәлі yazылған. Тамам бір пешеход вывелет дегенде не в положенном месте шықты. Яраман жерден шықтылар енді пешеходларын енді. Мына қазір уақытта пассажирны ремень тақтырмаған біздің водитель. Октябрьнең соңгы якшәмбесе шоферлар көне дәле. Бу бәйрәмнең максаты да теләкләр җиткерү генә түгел, ә юлдагы иминлекне дә тәэмин итү. Тимер атны иярләүчеләргә яшел утлар телибез. Хәзер бу атнаның календар датасына күз салып, 29 октябрь 1952 елдан алып, ведомстводан тыш сак хезмәте оештырылган көн буларак билгеләп үтелә. Быел аларның юбилей 70 еллыклары. Без март айында үзебезнең районда эшләп килүче филиалының эшчәнлеге белән танышып, атна информацион программабызга хәбәр әзерләгән идек. Бүген аны эфирга кабатлап бирәбез. Ил җитәкчелегендә ведомстводан тыш сак хезмәтендә булучыларны һәм Росгвардиячеләрне хәрби һәм хезмәт бурычын намус белән үтәү үрнәген күрсәтүчеләр дип олылап тора. Байлар сабасы үзәгендә урнашкан бу бинада 2015 елдан ведомстводан тыш саклык бүлеге күченеп эшли башлады. Узган ел биредә зур төзекләндерү, яңарту алып барылуын күзәтеп йөрдек. Хәзер ул менә шулай ерактан Росгвардия исеме белән халыкны сәламләп тора. Тыштан балкый, эчтән кайный торган хезмәт урыны бу дисәк тә була. Тревога на объекте. 8 башка. Установление связи с объектовым радиокомпьютером. Сработка КТС. Наименование. Автогаз-сервис. Богатые Сабы, заводская 4. Anladım 8-2 Закир Юсуповда. Время 14:22. Росгвардияның кизу турышы экипажы тәүлек буе урамнарда патрульлек итә. Ә бүлектә үзәкләштерелгән идарәнең кизу пультлары күзләрне йоммый. Нәкъ менә алар беренче булып тревога сигналын кабул итәләр. Диспетчерның бүгенге хәбәрен алуга да экипаж урынга ашыкты. Газ салу станциясында шикле кешене тоткарлау операциясы норматив кысаларында 3 минутта башкарылып чыкты. Әлбәттә, Росгвардиячеләр мондый шумлы сигналларга һәрвакыт уяу һәм әзер булып торырга тиешләр. Бүгенге операциядә уку кысаларында шуларны ныгытып оештырылды. Бүгенге көндә Саба районы буенча ведомстводан тыш сак бүлеге 250дән артык. Шул исәптән мөһим дәүләт объектларын, 30 фатирны һәм гражданнарның милеге куелган урыннарны саклый. Хәзерге вакытта террорчылыкка каршы көрәш чаралары кысаларында аларга мөрәҗәгать итүчеләр исәбе артуга табан бара. Ел сайын объекттар артып баралар. Күбрәк менә 3 ел элек алай түгел, менә күбрәк шу антический защитымыз буенча связаны. Ол тревожный томкалар, шу күбрәк мәктәп, садиклар туташты безне. Һәм социаль значимыйлар күбрәк объектлар. Ну и частниклар тоже бик не керде күп безне тәгә сигнализацияга ясап, безгә договор безнең белән договор заключать итеп. Значит, безгә шаналар, без шу районда объектлар саклыйбыз һәм контроль контрольдан безне районда объектлар. Росгвардия гаскәрләре яхшы җиһазландырылган һәм сугышчан тәҗрибәгә ия мобиль бүлекчәләр санала. Алар куәтле кадрлар һәм техник
потенциалга ия. Росгвардиячылар күн сайын диярлек кеше гомерләрен саклап кала, бәләгә таручыларга ярдәм кулы суза, җинаятьчеләрне тоткарлый. Моның өчен гаражда техникалары һәр вакыт әзерлек сызыгында тора. Һәр смена экипажының үзенә беркетелгән машинасы бар. Җитәкчеләре Айдар Галиев инде менә 24 ел дәвамында 32 кешелек коллективны ныклы үз тизгенендә тотып, эшне нәтиҗәле оештырып алып бара. Бездә инде егетләр һәрбер армия сафларында хезмәт итеп кайткан егетләр, төрле войскаларда, погран войскаларда, артиллерияларда шунда хезмәт итеп кайткан егетләр işte физик яктан һәрберсе таза сәламәт, потому что монда эшкә кергәндә яңадан бер кат 5 комиссия узып, үтеп, үзеңнең сәламәтлеген буенча, спорт буенча зачетлар издап итеп кергән егетләр һәрберсе дәген үзебезнең районның тынычлыгын саклый торган егетләр. Молодцы, һәрберсе физик яктан развитый, таза егетләр, коралдан ату буенча булмасын, безнең республикада біз призурында барабыз. Аларның группа задержания буенча үзләренең ярышлары үтә. Анда машина йөртү, аннан соң преступникны задержать буенча үзләренең шундый нормативлар бар, аларны да яхшы гына тапшырып, кросслар, ниләрен, зачетларны яхшы билгеләп биреп, республикада 3-нче, 1-нче эшлектә йөри торган коллектив егетләре, аларга молодцы. Сак хезмәте бик катлаулы. Монда үзеңне гел контрольдә тотарга кирәк. Тәҗрибәле хезмәткәрләрнең дә даими физик мөмкинлекләрен ныгытып торулары аңлашыла. Шулай яшьләргә үрнәк булып, аларны үз артларыннан ияртәләр. Моның өчен атнага 1 көннең 2 сәгате нәкъ менә физик әзерлеккә бирелә. Росгвардиячылар хокук саклау органнары белән берлектә террорчылыкка, экстремизмга, оешкан җинаятьчелеккә каршы көрәшү һәм шәхси сак эшчәнлеге белән шөгыльләнәләр. Мөһим дәүләт объектларын, махсус йөкләрне саклыйлар. Әлбәттә инде корал әйләнешендә контрольдә тоталар. Корал эшләре белән бәйле бүлек Росгвардияның аерым бер тармагы. Биредә коралның исәбен алып баралар. Аны теркәү, рәсмиләштерү, сакланылышын, кулланылышын контрольдә тоту кебек эшләргә җаваплылык йөкләнгән. Безнең тармак госуслуга күрсәтә 25 төр буенча. 25 төр буенча, менә шуларның основнойлары инде утлы коралга катышлы. Шулай ук безнең районда булган особый уставлы организациялар бар. Алардан безнең контрольдә тора. Аларда да утлы корал белән куллану каралган. Шул ук вакытта безнең митинде ел әйләнеше ахыт сезоннары ачыла. Менә шу ахыт сезоннарда без рейдлар ясыйбыз, чыгып урыннарда тикшерәбез, таләпләргә туры киләме, нарушениялар юкмы безнең охотниклар ягыннан. Бүгенге көндә бүлектә Саба һәм Теләче районнары буенча 450 корал тотучы исәптә тора. Аларның исемнәренә 750 корал рәсмиләштерелгән. Бу исемлек соңгы елларда аеруча арту юнәлешендә икән. Кешеләр бигрәк тә ау сезоны якынлашканда спорт ату мәйданчыкларында шәхси шөгыльләнү өчен коралланалар, ди Айнур Каюмов. Корал сатып алу артында бик күп документ, рәсми, шәхси тикшерү эшләре тора. Барысы да тәртиптә булган очракта гына бүлек корал сатып алуга лицензия бирә. Аның нигезендә генә кеше корал сатып ала. Бәяләре 15 меңнән башлап, әллә ничә 100 меңнәрдән артып китә. Коллективны шушы бәйрәм белән котлыйм. Һәм лаеклы ялда булган пенсионерларыбызны да шушы бәйрәм белән котлап китәсем килә. Һәрбарчасына исәнлек, саулык, сәламәтлек, гаиләләрдә тынычлык булсын иде, илебездә иминчелек булып, матур тормышта яшәргә язсын. Һәрбер бәйрәм белән. Хәзер спорт темасына булган бер хәбәребез. 23 октябрь көнне Саба спорт комплексында Татарстан Республикасының от казанган төзүчесе Фәргат Әхлиулла улы Нәбиуллин истәлегенә республика күләм ачык көрәш бәйгесе уздырылды. Биредә 2009 елгы һәм аннан да кечерәк көрәшчеләр келәмдә бил алышты.
Фәргат Нәбиуллинның арабыздан киткәненә быел 1 ел булды. Ул районыбыз тарихына тирән із салган шәхес. 30 ел ПМК 159 җәмгыятендә җитәкчелек итү дәверендә төзелгән бихисап биналарның төгәл санын атау мөмкин түгел. Ә халык хәтере мәңгелек. Бирегә аның дуслары, җитәкчеләр, туганнары, гаиләсе җыелган. Шигъри юлларны искә алсак, шагыйрь күрергә теләгән тик күрәсе иде, эше белән кеше булган, иң чын әдәмне дигән кешеләрнең берсе иде. Ул чыннан да бик тырыш, принципиаль, систематизация бар иде анда, бик гаиләдә бик ышанычлы терәк, балаларга бик яхшы әти, бик яраткан бабай, әти-әнисенә игелекле бала, туганнарына ышанычлы абый, дусларына үтә дә ышанычлы дус иде. Аның янында булган кешегә яшәүе, тормыш алып баруы бик җиңел иде. Мәрхүмнең истәлегенә көрәш бәйгесе оештыру очраклы түгел. Бил алышуны кечкенәдән яратып чыныгу алып үсә. Олыгайган көннәрдә дә бу спорт түрен онытмый. Алга таба да инде бөтенебез бу ярышлар бәлки традицион булып, матур итеп, шундый күркәм булып, үзебезнең милләт кашыбызны, көрәшебезне үстерүгә бер шундый этәргеч булып торыр дип, егетләр сезгә рәхмәт, көрәш белән, милли төребез белән шөгыльләнгәнегез өчен бер кайчан да ташламагыз. Ул инде үзегез милләт вәкилләре буларактан сезгә тормыш буе көрәш зур фәлсәфә, зур физик сәнәгать, шуңа күрә алга таба да матур итеп шушы көрәш белән шөгыльләнеп, республика, илебез һәм дөнья чемпионнары булырга язсын сезгә. Энесе Марат Нәбиуллин белән алар туганнар гына түгел, хезмәттәшләр дә булды. Абыйсының тормыш сабаклары хәтерендә мәңгелек. Эштә без аның белән бер кашандагы абый ине булып эшләмәдек. Руководитель һәм аның булышчысы, ярдәмчесе дип тигене шулай сөйләштек, эшләдек. ПМК тормышыннан соң, сәгать 5-тән соң безнең уже абый ине тормышы башлана. Ул һәр вакытта да акыллы киңәшләрен бирде. Ул эшкә килгәч тәген аның әйткән сүзләре гел истә тора. Мен аны хәзердә генә әйтәм. Абитка киткәндә 3 минут алдан китәргә ярый. 3 минут соң калып килгә ярамый диде. Шундый шул сүзе белән минем bir кашандагы ПМКда эшкә сәгать 1-дән соң килгәнем юк. Мин 1 километрда, 1 20 метрда ПМКда булам. Республиканың Арча, Теләче, Мамадыш, Лаеш, Балтач һәм Саба районының 120дән артык иң яхшы көрәшчеләре ныклы әзерлекле. Тимерших авылы егете Данис Хәнәфиев мәсәлән, узган атнада Арча районында үткән турнирда җиңү белән кайткан иде. Теләге монда да сынатмау. Беренче класстан бирле көрәшкә йөрим. Уңышлар бик күп, беренче, икенче урыннар күбесе инде. Төрле ярышларга йөрим, атнаны Арчадан кайттык. Бүген Фәргат абыйның истәлегенә ярышка Сабага җыелдык. Нияз Халиуллин, Язнур Гарипов, Ильяс Габдрахманов, Ринас Гарипов, Динияр Хаспиев, Артем Варламов җиңүче булды. Нурсил Хажипов, Илшат Ибрахимов, Шамил Миңнуллин, Тимирхан Әхмәтов, Инсаф Әхмәдуллин, Роман Романов, Ринат Хамитов, Румил Фатихов призер исемен алды. Узган ел чемпион Татарстана булдым, чемпион России булдым. Үзем беренче класстан көрәшкә йөрим инде. 8 ел булды көрәшкә йөргәнгә. Ни өчен көрәш төрен сайладың? Көрәш кызык инде ул. Рәхәт көрәшкә. Бүгенге ярышка әзерлекле килдеңме? Бер атна әзерләндем, әйбәтләп. Шуңа килдем монда. Ничә егет килдегез? 20 кеше. Призлы урыннарны алучыларга грамоталар, Фәргат Нәбиуллин фотосы төшерелгән медальләр, акчалата призлар тапшырылды. Һәр елны октябрь айының соңгы якшәмбесе көнне безнең илебездә транспорт хезмәткәрләре көне билгеләнеп үтелә. Шушы матур истәлекле көн белән якыннарыгызны, дусларыгызны котларга онытмагыз. Ә хәзер бездән дә котлаулар кабул итегез. Җиңел һәм шатлыклы булсын юллар, кайтуыңны сагынып торсыннар. Яшел утлар гына янсын алда, бәла казалар урап уссыннар. Тимир атың арымыйча чапсын, фәрештәләр юлда сакласын, гаишниклар сине туктатмасын, сәфәрләрең уңышлы булсын. Барлык шоферларны бәйрәмнәре белән котлыйбыз. Бүгенгә программабызны төгәллибез. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.